Көчле тавыш ауқымында югары ұсталық зорында bu yollarda Qozanda «Мен көкне сойлым» деп аталған авиация томашасы узды. Быйылгысы 7-нче булытларны ярып очкан стратегик бомбардировщиклар Рус пилотаж төркеме чыгышы һәм Волскил сәләменең башкалага вертолетта очып килүе алдагы репортажда. Qozan üstündən oyular işə bu şayarı түгел туры мәгънәсендә. Ракеталы Ту-95МС стратегик бомбардировщикларын бөтен дөньяда шулай дип атыйлар. Ою артыннан донлыклы Аккыш, Россия авиациясының горурлыгы Ту-160, русча әйткәндә Белый лебедь. Махсус шулай әкрен оча, барысы да күреп өлгерсен өчен. Какие красивые вы самолеты для нас делаете. Карагыз әле, сез безнең өчен нинди матур очкычлар җитештерәсез. Сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки сирәк шәһәрдә авиация көнен шулай зурлап үткәрәләр. Мин күкне сойлыйм бәйрәме Казанда инде 7-нче мәртәбә үткәрелә. Самолетлар күктә очканда, җирдә аларны җитештерүчеләр карап сыклана. Стратегик авиация әлеге самолетларны үзем сынадым һәм шуның белән горурланам. Бу югары тавышлы ракета ташучы бомбардировщик Ту-22М3. Аның камилләшкән төрен хәзер Казанда ясыйлар. Татарстан. Самолет төзүчеләр гаиләсендә Татарстан әйдә баручы урын алып тора. Без очкычлар, вертолетлар, авионика җитештерәбез. Шулай ук авиация тармагындагы машина төзелеше дә камил бездә. Рус пилотаж төркеме чыгышы бәйрәмнең иң югары ноктасы булгандыр мөгаен. Күктә катлаулы фигуралар ясаган очкычларга карап, күпләр хәтта аларны фотога төшерергә онытты. Бик матур уза бу прям бәйрәм сыман. Сабантуйда булай узмый. Я выбираю небо. Волскил сәләмәдә күкне сойлады. Нәкъ менә шулай дөнья чемпионаты символы Казанга килеп җитә. Вертолетта очып. К нам приехали лучшие специалисты. Безгә дөньяның 63 иленнән үз эшләрендә иң-иңнәре килде. Алар һәм безнең яшь белгечләр, остазлары үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтәчәкләр. Әлемнең киләсе тукталышы Волскилс Казан чемпионатының ачылышында. Бер атнадан азрак вакыт калды чемпионатны кабул итүгә. Казанның ничек әзерләнүен күрү сөендерә. Авиация бәйрәменнән Айгөл Бәдретдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.